Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил. Кадерле дин кардәшләр, газиз мөселманнар, сезне Штаб Татар исеменнән изге Ураза аен тәмамлану белән котлыйбыз. Тоткан уразаларыбыз, кылган намазларыбыз, укылган догаларыбыз кабул булсын. Рамазан аенда Штаб Татар бик күп изге эшләр эшләде. Сезнең ярдәмегез белән без күп балалар гаиләгә, пенсионерларга һәм инвалидларга булыштык. Продуктлар алып бардык, бүләкләр һәм газетлар бирдек. Волонтерларыбызга һәм финанс ярдәмчеләргә бик зур рәхмәт. Сезнең изге эшләрегезне Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Дуслар, тагын бер тапкыр сезне Ураза гаете белән тәбрик итәбез. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын! Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Кадерле мусульманнар, барчагызны да Ураза гаете белән котлыйм. Үзегезне, иптәшләрем, Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, иминлек, җан тынычлыгы һәм иман байлыгы бирсә иде. Рамадан аенда укыган догаларыбыз, Аллаһ ризалыгы өчен укыган намазларыбыз һәм тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Я Раббым, гаиләләребезгә, җаннарыбызга, дөньябызга тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек нәсип итеп, ике дөнья бәхетенә ирештереп, барчабызга да хәерле һәм бәрәкәтле тормышлар нәсип итсә иде. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын, дусларым. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи таля ва баракатуху, дорогие братья и сестры, дорогие друзья. Позвольте поздравить вас с поистине великим и прекрасным праздником Ид аль-Фитр Ураза Байрам. Пожелать нам всем милости Всевышнего, прямого пути, добрых новостей и крепкого-крепкого здоровья. Аминь. Всех правоверных мусульман поздравляю с праздником окончания поста Ураза Байрам. И на самом деле хочу сказать спасибо Духовному управлению мусульман, всем его сотрудникам, волонтерам и непосредственно муфтию Альберту Хазрату Крганову, который совместно с администрацией города Москвы дает нам возможность проводить праздник в хороших условиях. Всем спасибо. Поздравляю всех мусульман с праздником Ураза Байрам. Желаю всем сохранить духовные ценности и быть для всех примером. Ассаламу алейкум, Аллахи ва баракатух. От всей души, от чистого сердца поздравляю вас с праздником Ид аль-Фитр Ураза Байрам. Пусть Аллах Субхану ва Тааля примет наши посты, молитвы, благие деяния. Иншаллах, нам встретит вторую радость, которую нам Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обещал при встрече с ним в судный день. Всем здоровья, благополучия. Дай нам всем, иншаллах, встретить следующий благословенный месяц Рамадан. Иншаллах. Ураза бәйрәме мөбарәк булсын. Саулык, исәнлек, бәхет, иман байлыгы телим. Хөрмәтле дуслар, якты Ураза бәйрәмендә изге, шатлыклы, яхшы теләкләребезне кабул итегез. Гаиләгездә бәхетлек, сәламәтлек, байлык, шатлык, түгәрәк өстәлегездә һәр чак бәйрәм булсын. Дорогие друзья, поздравляем вас с Ураза Байрам. Пусть все ваши желания, все ваши молитвы сбудутся. Пусть они будут услышаны. Пусть в ваших семьях всегда будет счастье, здоровье, радость, а на столе богатство и праздник каждый день. Поздравляю вас с праздником!